Төз якты йөз белән кунак каршына чыктым. Сезгә зур ихтирам белән тәмле хезмәт. Мөмкинлегенә сез бирдегез рәхмәтле бакча. Учиться в хорошем здании сделанном. Сегодня многое делается. Делаются дороги, строятся мосты. Мы знаем, реализуются крупные объекты. Но важно, что до каждой глубинки доходит реновация, доходит реконструкция. Открываются все новые и значимые праздникам. Здоровья всем, благополучия, но а детишкам радовать своих родителей успехами и дальнейшим развитием. Спасибо. Бүгін ашушы байрамдар білі құтылайым, саулық, саламаттық тілейм. Әмінді әйтірге керек біз сіздің білі бүгін яңа оқу жылын башлап жібәрәбізді бәтсәк та һич тә ялғыш булмас. Бәйрәм белән хәерле сәгатьтә. Бүләк ясаганнары өчен, безнең сабыйларыбызны сөендергәннәре өчен иң беренче республикабыз җитәкчелегенә, районыбыз башлыгы Нәҗип Нәкыйп улына олуг шиксез рәхмәтләребезне җиткерәбез. Алны-ялны белми көнне төнгә ялгап эшләнгән, җаваплылыгы шикләнгән Кулы ширкаты җитәкчесе Илсар Каримулловичка, һәр вакыт безгә ярдәм кулы сузып торган мәгариф бүлеге җитәкчесе Наталья Владимировнага да зур рәхмәт. Шулай ук Улымиша авыл җирлеге башлыгы Фиргат Билалетдин улына, авылдашларга, төзүче абыйларга, тәрбияче апаларга, Улымиша мәктәбе Булып килгәләр сез бакчабызга. Руководителям района спасибо говорим. За ваше понимание мы вас благодарим. Мастивоствуйте, поклоны от нас примите вы. Благодарность объявляем и объект ваш принимаем. Сегодня праздник у ребят, все пришли как на парад. Открываем мы сегодня новый светлый детский сад. Рахмет!